بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Әлбәттә, җәмәгать, без сынап без һәрбер әйбернең бу дөньяда үз максаты бар. Һәм әлбәттә, Аллаһ субхана ва тәгалә безләрне дә бер максат белән яралтты. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Хакыйкатьтә ди Аллаһ субхана ва тәгалә, адәм балалары һәм җиннәр бер нәрсә өчен яралтылмаган, илля мәгәр Ала, аңа Аллаһ Субхану ва Тәгалә гыйбадәт кылыр өчен. Һәм көн саен, Аллаһыга шөкер, Аллаһ ярдәме белән без сенә тырышабыз гыйбадәт кылырга, Аллаһ кушканнарны үтәргә. Үзенчә бер системага кергән инде ул бөтен гыйбадәтләр. Көн саен тырышабыз бишәр тапкыр намаз укырга. Тырышабыз Аллаһ кушканча яшәргә, харамнан тыелырга. Бу инде кергән, Аллаһыга шөкер. Ләкин, җәмәгать, әгәр дә без бер урында торсак, Тормышның кагыйдәсе бу, бу, әлбәттә. Без артка китәбез. Шуңа күрә гел алга барырга кирәк. Белем алып микән, менә җомгалар бездә бар, Аллага шөкер. Менә шул үзебезгә бер алга баруга бер ярдәм ул Аллаһ Субхана ва Тәгалә тарафыннан. Һәм шулай ук Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә күптән түгел менә безгә Рамазан аен биргән иде. Рәхмәт ае. Шул айда, әлбәттә, секунд саен без белән гыйбадәттә булдык. Чөнки һәрбер әгъзабыз ул ураза тотты. Үзебез ураза тоттык. Гөнаһлардан тыелдык, һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең бу, әлбәттә, рәхмәте. Һәм менә бераз гына вакыт узды, һәм менә тагын Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә тагын изге көннәр бирә. Зулхиҗҗә аеның беренче ун көнендә. Әлбәттә, без тагын да күбрәк гыйбадәт кылса, Аллаһ Тәгалә әҗерен дә бергә, безгә бирергә әзер. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Вәл фәҗри вә ләялин ашр. Таң белән вә ун Төн белән ант итәмен, Фәҗр сүрәсе, беренче, икенче аять. Бу, ягъни Зулхиҗҗаның беренче ун төне турында сүз бара. Әгәр дә Аллаһ Субхану ва Тәгалә берәр нәрсә белән ант итә икән, димәк, ул нәрсә, ул мөһим нәрсә. Анарга без зур игътибар бирергә тиешбез. Монда да Аллаһ Тәгалә шул төннәр белән ант итә. Фәҗр белән, таң белән ант итә вә шул ун төне белән. Шуңа, димәк, бу, әлбәттә, зур дәрәҗә алып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә зур фурсат та бирә бу көннәрдә. Чөнки Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу галәйһи ва сәлләм бер хәдисендә безгә шундый мәгълүмат бирә. Аллаһ бу ун көнендә кылынган игелекле эшләрне, ди, башка көннәрне кылынган игелекле эшләргә караганда ныграк ярата. Ләкин монда дәвам итә дә. Әмма Аллаһ юлына чыгып, үз-үзен һәм үз мөлкәтен корбан иткән кешеләрдән тыш, бу монда керми. Бу хәдис Бухарида һәм Тирмизида килгән. Бу ун көнендә ике зур көннәр бар. Әлбәттә, ул Корбан гаете, унынчы Зулхиҗҗә, һәм тугызынчы Зулхиҗҗә ул Арафа көне, кайчан без, әлбәттә, сезнең белән ураза тотабыз. Һәм Пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм монда безгә хәбәр бирә, искә төшерә. Аллаһның үз колларын тәмуг утыннан Гарәфә көненнән дә күбрәк коткарганнар нардан да башка көн юк. Чынлап та, ди, Аллаһ, Ул Бөек, үз колларына якынлаша һәм фәрештәләр каршында алар белән мактана, аннан сорыйлар, ни тели алар? Бу Муслимда килгән хәдис. Гарәфә көнендә, ди, Укыган дога иң яхшы дога, ди. Бу хәдис Тирмизидә килә. Тагын Аллаһ Тәгалә безгә форсат бирә. Гарәфә көнендә ди тоткан ураза өчен Аллаһ Тәгалә үткән ел һәм киләсе елның гөнаһларын кичерер дигән өммәт өммәтемнән ди. Бу Муслимдән килә, әлбәттә. Әлбәттә, теге Аллаһ Тәгалә теге елны гафу итте, киләсе елны гафу итәр дип ураза тотабыз да, ел буе гөнаһ кылырга ярый дигән сүз түгел. Киресенчә, бит Пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә шулай ук вәгъдә ителгән и җәннәт, ләкин ул барыбер гыйбадәт кыла иде. Кайбер сәхабәләргә шулай ук җәннәт вәгъдә ителгән иде, ләкин алар гыйбадәтләрендә дәвам итәләр иде, аны калдырмыйлар иде. Аллаһ сакласын. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә шундый фурсат бирә икән, файдаланып, файдаланырга кирәк. Әгәр дә гафу итте икән, димәк, бу безгә фурсат гөнаһ кылу түгел, киресенчә, тагын күбрәк игелек кылу. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйтәләр, яхшы кеше булсынмы, начар кеше булсынмы, үлем теләмәсен. Ни өчен? Чөнки әгәр дә начар булган булса, аның вакыты бар. Нәрсәгә? Тәүбә кылырга һәм изгелек кылырга. Әгәр дә ул яхшы кеше, анарга вакыт бар тагын да күбрәк изгелек кылырга. Чөнки ни изгелек күбрәк, шул дәрәҗә җәннәттә дә бездә зуррак булачак. Шуны турыда онытмаска кирәк. Һәм менә шул көннәрдә нинди без изгелек кыла алабыз? Әлбәттә, әгәр дә мал җитәрлек булса, хаҗга, гомрәгә бару инде бу иң зур изгелекләрдән. Һәм әгәр дә берәр кеше шул хаҗга, гомрәгә бара икән, әлбәттә, изге ният белән, эшләргә барам дип барырга тиеш, чөнки ул җалга бармый анда. Һәм шундый ният белән, Аллаһ ризалыгы өчен җәннәт эшләргә барам дисә, шундый ниятләр белән кире кайтканда бер яктан ләззәт сизә йөрәгендә, икенче яктан, җәмәгать, гөнаһлар гафу ителә дә Аллаһ бирсә һәм җәннәт әһелләреннән киләчәктә булачак. Чөнки кабул иткән ителгән хаҗның җәннәттән башка җәзасы булмас. Ләкин менә шул хаҗ вакытында бер әгъзаны тотарга кирәк, ул да, ул да булса тел. Чөнки тел ул хаҗларны, гомрәләрне бозарга мөмкин. Һәм ләкин шул вакытта сабыр итә, телен саклый, игелек кенә сөйли, ахырда ләззәт сизә башлый. Чөнки Аллаһ ярдәме белән ул аларны узды, авырлыкларны. Һәм менә шул хаҗга, гомрәгә барганда ул үзенчә бер Рамазан сыман шикелле. Ни өчен? Чөнки Рамазанда без белән секунд саен гыйбадәттә. Монда да син юлга чыгудан инде Аллаһ юлында буласың, үзеңне Аллаһка биргән буласың, Аллаһка тапшыргансың син. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хәдисендә безгә шундый мәгълүмат бирә. Кем хатынына якын килмичә һәм гөнаһ кылмыйча бу йортка, ягъни Кәгъбәтуллага хаҗ кылса, ул аннан анасы тудырган көндек көндәге кебек, ул аннан анасы тудырган көндә көндәге кебек гөнаһсыз булып кайта. Бу Бухарида килгән хәдис. Тагын, әлбәттә, Аллаһу акбәр, Аллаһу акбәр, лә илаһә иллаллаһ, валлаһу акбәр, Аллаһу акбәр, вә лиллаһил хамд дигән сүзләрен дә, зикерләрен дә әйтәләр шул көннәрдә, әлбәттә. Пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый хәдис китерә, Аллаһ ризалыгы өчен бер көн тотылган ураза Аллаһ колыннан колының йөзен тәмуг утыннан 70 еллык ераклыкка читләштерә. Бухарида, Муслимда килгән хәдис, җәмәгать. Шуңа күрә, җәмәгать, асылда без көн саен ниндидер гыйбадәтләр кылабыз. Ләкин менә шул ун көнендә тагын бер изгелек табып, аларны арттырырга тиешбез. Арттырып, ун көннән соң ташларга түгел, арттырырга беренчедән, тырыш. Ярый, аннары эшли алмасаң, ярый инде. Ләкин менә шул ун, ун көндә тырыш. Һәм шул ун көндә эшләргә тырышсаң, ул шул ун көннән соң ул изгелекләрне калдырырга тырыш, дәвамлы булырга булсын. Дәвам итәргә тырыш. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә дәвамлы изгелекләрне ярата, алар кечкенә булсалар да. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп иләсә иде, андый Аллаһ Тәгалә биргән форсатлар белән файдаланып, үзебезгә дә, балаларыбызга да шул көннәр файдалар китерсәләр иде. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля ант, валлаһу самиуд дуа.